Исәнмесез, каләмдәш дусларым. Бүгенге дәресебезне эпик жанрларының кишесе, иң кишесе һәм аз күләмлесе булган хикәя жанрына багышлыйбыз. Хикәя жанры мәгълүм булганча, инде күбегезгә мәгълүмдер дә, ул менә романнан, повестьтан соң килә торган кеше күләмле, кеше формадагы чәчмә әсәр. Хикәя термины, хикәя сүзе, төшенчәсе күбрәк шул Россия күләмендәге милли әдәбиятларда, рус әдәбиятында күп телгә алына. Чит илләрдә бу хикәя, рассказ мәгънәсендәге әсәрләр күбрәк новелла дип атала. Шуңа күрә дөнья әдәбиятында хикәя урынына күбрәк новелла, ә хикәя дигәндә, хикәя язучы дигәндә новеллист, ә менә хикәя жанры гомумән алганда новеллистика дип атала. Шуңа күрә менә мондый терминнар белән буталып калмагыз, аптырап калмагыз, чөнки ул хикәя нигездә ул Россия жанры. Менә бездә ул татар жанры, татар әдәбиятындагы төп жанрларның берсе. Иң яратып языла торган һәм иң шул вакытта көч сорый торган, осталык сорый торган кеше күләмле эпик жанр. Татарда ул бик үз жанр, чөнки ул борынгылыктан ук килә торган традициялар бар аның, хикәятләр, дастаннардагы менә шушы хикәя моментлары. Алар бөтенесе дә безнең рухи мирасыбызда бар. Шуңа күрә безгә хикәя жанрына кирип китергә, аның яңа традицияларын тудырырга бик җайлы булган. Белүгезчә инде менә Шәриф Камал, Галимҗан Ибраһимов, Гаязи Сахилар һәм аннан соңгылар хикәя жанрына нигез салганнар һәм шундук классик дәрәҗәдәге матур хикәяләр тудыра алганнар. Чөнки безнең традициябез булган. Хикәя жанрының гыйльми билгеләмәсе дә бар. Ул булайрак яңгырый. Бер я ике герой тормышындагы билгеле бер вакыйганы, эпизодны тасвирлаучы, тасвирлаган кеше күләмле эпик әсәр дип бирелә. Ягъни шундый күренеп тора инде. Геройлар бик аз, 1-2-3 герой. Шул вакытта бер мөһим вакыйга, эпизод һәм бик аз вакыт эчендә бара торган вакыйга. Менә шушындый кичкенә генә сурәтләмәләр белән, характеристика белән башлап җибәрәбез хикәягә бәя бирүне. Димәк, хикәя шундук тагын ачыклап китик, аз күләмле. Димәк, хикәя безнең бер эпизод, бер вакыйганы ала һәм нигездә ул язмыш вакыйгасы була. Кеше тормышындагы иң кискен бер мөһим моментны, хәл иткеч бер хәлне, бер драманы бәлки дә хәтта фаҗиганы сурәтләүче шундый кискен бер вакыйга үзәткә алына. Әлбәттә, иң төп шарты хикәянең ул да булса герой, характер. Хикәя ул характер жанры. Аның үзәгендә торга тиеш бик көчле каһарман герой. Һәм аның бик көчле һәм бик бай характеры булырга тиеш. Чөнки романда сюжет сызыклары белән мавыктырып укучыны характерларга бәя бирүдән аз гына коткарып та калып була. Анда хәйләләп та була күпмедер дәрәҗәдә вакыйгаларга акцент биреп. Ә менә хикәядә бер кичкенә генә, бер аз гына вакыт эчендә сурәтләнә торган хикәя эчендә, вакыйга эчендә характер бик мөһим. Чөнки бүтән хикәянең бармышын, аның үстерелешен характер тотып тора. Менә шул бер төп геройның характеры яки ике геройның. Гадәттә бер герой була, аның тирәсендә геройлар. Һәм бу геройның характеры башка геройларга мөнәсәбәттә яки килеп туган кискен хәлгә мөнәсәбәттә ачыла бара, ныгый бара, чыныга бара, үсә бара. Һәм без хикәя ахырында бөтенләй башка геройны кабул итәбез. Менә хикәянең төп канвасы, менә төп аның шушы үстерелеше шушыннан гыйбарәт. Хикәядә бер генә тема була. Әлбәттә, идеяләр булырга мөмкин, ләкин тема бер генә була, чөнки хикәянең күләме аз, бер генә герой һәм бик аз вакытта гына бара торган вакыйга, эпизод. Анда инде күп темалар ачу мөһим түгел. Әйтүемчә, монда характерны ачу мөһим. Тема шушы характерга ярып килә. Нир тема? Мәхәббәт темасы, икәнде авыл темасы.
Шушы рәвешле бара инде. Аннары бер стиль, хикәядә бер стиль бара. Бер язу манерасы бара. Чөнки әйтүемчә, укучыны төрле стильләргә кертеп, аның башын бутап торырга кирәк түгел монда. Менә шушы характерның, геройның язмышын сүрәтләп, язмышы буенча алып барырга кирәк. Әйтүемчә, хикәя ул чын типик вакыйгаларга корылырга тиеш. Тормыштан алынган типизация. Ягъни чынбарактагы вакыйгаларның бер уртача сүрәтләнмеше рәвешендә барырга тиеш. Бу вакытта классик, бу классик хикәяләргә кагыла, әлбәттә, классик хикәя турында сөйләп барабыз без. Ягъни ул типизация терминына туры килә. Шул вакытта классик, Белинский сифатлаган төп классик сюжет үстерелешенә дә ул бик туры килә. Чөнки хикәянең үзенең сюжеты бар. Аның бар экспозициясе, азмы күпме, аның бар түйінләнеш моменты, аның бар сюжет үстерелеше бар, кульминациясе бар, шешелеше бар, һәм әлбәттә пролог булырга мөмкин, соңгы сүзе булырга мөмкин. Ягъни сюжетны романнардагы кебек, повестьтагы кебек сюжет тулы, канлы булырга тиеш. Бары шушы сюжет законнарына буйсынырга тиеш. Әлбәттә, сюжетның үзәгендә конфликт ята. Конфликт, интрига, хикәянең нигезендә интрига. Ягъни герой, характер, чыныгуы, ниндидер бер каршылык аша, көрәш аша, үзен-үзе сынау аша яки башкаларның аны сынау аша, бер кискен хәлгә тап булып, бер кискен драмага каршылыкка тап булып, яки киресенчә бер шатлыкка, бәхеткә тап булып, бәхеттә, шатлыкта кешене сыный. Менә шушы характер формалаша. Менә шуңа күрә сюжет сызыгы классик кануннар буенча алып барыла. Әйтүемчә, хикәядә бер характер, бер тема, бер стиль, тагын бер әйбер бар. Бер фикер. Хикәядә фикер әйтелергә тиеш. Фикер ачык булырга тиеш. Укучыны нидер ярты фикерләрдә, идеяләрдә ташлап калдырырга ярамый, хикәя шундук таралып төшә. Бу характерны раслау, аны күрсәтү, сүрәтләү, тасвирлау нинди фикергә алып килә. Фикер гадәттә текстның эчендә үк әйтелә. Хикәядә эчендә үк укучыны шушы фикергә җиткерергә тиеш булабыз. Менә шушындый таләпләр, шартлар булырга тиеш. Чын менә электән килүче традицион классик хикәя жанрында. Татарда хикәя жанры бик зур урын алып тора. Һәм ул нигездә язучының осталыгын билгеләүче жанр татар әдәбиятында. Чөнки әйтүебезчә, инде романистлар бик күп булмый, роман язучылар. Повесть бәяннар шулай ук. Ул бик язучыны ачып бетермәскә дә мөмкин. Ә менә кыска гына вакыт аралыгындагы кискен вакыйгада характер тудыра белү ул инде һәр кешегә моны башкарып чыгара алмый. Чөнки монда бер генә артык сүз дә юк. Бер генә артык эмоция да юк. Бер генә артык ниндидер бер чигенеш тә юк. Чөнки хикәядә зур фәлсәфи чигенешләр, ниндидер бер лирик өстәмәләр, алар бик күп бирелмәй. Һәр хәлдә, менә без киләчәктә новелла турында сөйләшербез. Новелладан аермалы буларак хикәягә лирик чигенешләр дә, фәлсәфи чигенешләр дә, шул вакытта инде тарихи экскурсларда хатирәләр дә ят түгел. Хикәядә бүтән булган язу, иҗат, манера байлыгы, менә шушы иҗат лабораториясендә санала торган бүтән байлык, бүтән булган инструментлар, ресурслар кулланыла ала. Әйтүемчә, хикәя, роман кебек, повесть кебек классик иҗат кануннарына нигезләнә. Шуңа күрә алар. Ә новелла башкачарак. Новелла үзгәрәк бу турыда сөйләшәбез әле. Шуңа күрә хикәядә тулы канлы иҗат бара. Кеше бүтән булган осталыгын кешен хикәядә биреп бетерә ала. Һәм нигездә без менә төрле сынауларда, конкурсларда яшь язучыларны да хикәя яздырып карыйбыз. Менә ничек ул аны төзи, ничек аны оештыра белә. Композициясын. Менә шуңа күрә композиция бик мөһим әйбер, әйтүемчә, сюжет аның нигезендә ята.
жазган да, шигенешләр дә, лирика да бар һәм башкаларда. Сюжет анда классик. Шишелеш тә классик. Шуңа күрә әлбәттә хикәянең төрләре дә бар. Менә әйтүемчә, лирик хикәя дә булырга мөмкин, эпик хикәя булырга мөмкин, юмористик хикәя булырга мөмкин, аллегорик хикәя булырга мөмкин, эзотерик хикәя булырга мөмкин. Алар турында сөйләп тә тормыйбыз, чөнки башка жанрларга нинди төрләр хас, хикәягә дә бу төрләр хас. Менә шуңа күрә курыкмагыз, хикәянең менә шу төрләрен буенча санап карагыз каләмегезне. Шул вакытта хикәя язга белгән кеше повестьне дә, романны да яза алачак. Рәхмәт. Сен сау булыгыз.